Күгәрсен районының Үдешмәкәр һәм халык театрдары өсөн быелгы ел бик уңышлы булды. Шул исәптән район мәдәният һарайында театр йылын йомгаклауга багышланган бай йөкмәткеле сара оештырылды. Бүгінгі көндә Күгәрсен районының мәдәният усактарында 4 халык театры, бихисап балалар һәм олылар катнашлыгында Үдешмәкәр түңәрәктәр эшләп килә. Театр йылы төрле кызыклы сараларга бай булды тихәк, хата булмас. Шуны билдәләп үтәркәрәк, 2018 ел башында Күгәрсен, Юлдыбай, Бикбулат, Мурак авылдарының мәдәният йортларында эшләп килгән халык театрдары үз исемнәрен яклап сыгыш яһанылар. Был осырда халык яратып кабул иткән төрле жанрлардагы спектакльләр күрһәтелде. Дәүләт баяга колын булырга хәзерме? Күлгән! Шәпәң бар мы? Көчләмәңме коланы? Һавал тиңдән ич вакыт бар. Яниләрмен бу эшләрдә. Мәхмүт Ахмет, минем двигателсез москвичный вакыты. Шуны кабызып, син көтеп тор. Мин сабан туй яланга барып, Ямиләне киләмме да? Дәүләт баягы авыл хилеттенләрме? Тыңлай мин аңа агай кеше миңа бер дә шиттәнмәс. 2019 елда игълан ителгән театр йылы Күгәрсендәр өсөн уңышлы килде. Ел башында район мәдәният һарайында театр йылы асылуга арналган зур күркәм сара булып узды. Артабан эстафетаны авыл биләмәләре мәдәният йортлары кабул иттеләр. Я тоже хагынды, мамуля. Как птица хотел летать, но нет махать крыла. Яз башында Күгәрсен авылының Умырзая халык театры Йәнсура районының Күгәрсен авылында кунакта булып кайтты. Был сарала ут күршеләребез Йәнсуралар республика буйлап узган театрдар марафонының штандартын безнең районга тапшырдылар. Кисә барышында Мостай Кәримдең әсәре буенча Айгөл иле спектакле күрһәтелде. Вакытсызрак йөримме? Мөхәббәт уеныгызны боздыммы? Гафу итегез. Көтек бик вакытлы. Артабан Күгәрсендәр штандартты Көйүргәзе районына тапшырдылар. Был сара Ялсы авыл мәдәният йортында булып узды. Көйүргәҙеләр шулай ук буш кул менән килмәгәндәр. Рухи күстәнәскә Ибраһим Абдуллиндың Айһылыуҙың айлы кистәре драмаһын тәҡдим иттеләр. Хәйерле иртә, ҡыйындар. Төн буйы мине һағынып көттөгөҙмө? Бына мин килдем һеҙҙең янығыҙға. Төндә шашҡан йөрәк Сулико янда бар тип даулай. Баш дуамалланма тип тыя. Йөрәк йоҡмарға ирек бирмәй. Аптағас ахмаҡлыҡ эшләп ташламайым тип, үҙемде һеҙгә тышаулап ҡуйған мәжбүр булдым. Шулай уҡ йыл дауамында Мостай Кәримдең һәм республикабыҙҙың 100 йыллығына арналған саралар барышында күкрәгемдән ҡоштар осран тип исемләнгән нәфис һүҙ һәм Үдешмәкәр театрдар бәйгеһе булып уҙҙы. Әйтергә кәрәк, театр тормошонда ололар менән бер рәттә балалар ҙа әүҙем ҡатнаштылар. Төрлө ауыл биләмәләрендә кесе актерҙар ҡатнашлығында уҙған спектаклдәр быға асыҡ дәлил булды. Мәдәни сараларға бай булған театр йылының йомғаҡлау кисәһендә район үҙәге ауыл биләмәләренән килгән Үдешмәкәр театрдар коллективтарының сығышын ҡарап кинәнде тамашасы. Төрлө спектакльдәрҙән сәхнәләштерелгән өҙөктәр менән сығыш яһаусы Үдешмәкәр артистар араһында төрлө быуын вәкилдәре бар ине. Үлмәс ҡул! Үлмәс ҡул! Тор дийем! Тор! Турайт биләңенә! Зыянабыз! Зыянабыз шәһәргә турайт дийем! Зыянабыз! Нинди шәһәргә? Теге ҡоҙа әйткән банкет булмаймы әле? Нинди банкет! Нинди банкет! Полный стриптиз! Беҙҙә халыҡ театрынан башҡа балалар театры ла Өмөт тип аталған театрда әүҙем матур итеп эшләп килә инде. Анда беҙҙең балалар бик теләп йөрөйҙәр, бик күңелле йөрөйҙәр. Беҙ алар белән башлыҡ һайлау тигән тоже Мостай Кәримдең
башлык һайлау әсәрен куйдык быелгы елда. Яй көннәрендә без балалар белән, үзебезнең театр белән матур итеп авылдашларны үткәреп ибәрдек. Менә хәзер театр елын ябуга матур сарага килдек күмәкләшеп. Буны сүннәтләргә иде. Рустаһы атризит була. Безнең ясы авыл биләмәһендә быелгы театр елында Ходай берде авыл клубы Их Байтимир дус исемле спектакль куйды. Ясы авылы инде тоже балалар өчен спектакль куйдылар и ике клубта менә гран-прига лайык булдык. Халык бик әүдем йөри, бик бер Күчербаев Рамил дигән артистыбыз димигендә, хәвәскәр артистыбыз иң яхшы ирләр ролына һәм Сабан Шимидан иң яхшы ирләр ролына тоже лайык булдылар. Кисә барышында театр тормышында әүзем кайнагандарға мактау кагызлары, истәлекле бүләктәр тапшырылды. От всей души поздравляем всех, дорогие друзья. Театр елына йомгак яһап, мин барлык катнашучыларга, халык театрдарына, шулай ук Үдешмәкәр театрдарга улы рәхмәтемне белдерәм. Һәр елда да шулай әүдем генә катнашып торыгыз. Барыгызга да уңышлар, яңа елда ак бәхеттәр сезгә.